Хәзер 3-нче сәхнәдә Сент-Полның горурлыгы Корвет бик. Юк. Бу бит ятимнәр өчен акча. Димәк, Лашат әфәнде, сез кобра. Гафу ит, татлым, бу бары тик бизнес. Бу сез идегезме? Матур һәм акыллы. Кызганыч. Разыл дезл хая. Отум, Кристал. Минем начар хәбәрем. Корвет кобрага эшләгән. Ләкин курыкмагыз. Ул җавап алачак. Һәм төшердек. Линзаны тикшер. Тикшерәм. Әйдә булышам. Рәхмәт. Билли ди, миңа сезнең белән эшләү ошады. Миңа да бик зур рәхмәт. Бу яхшы. Сезгә уңышлар. Сезгә дә. Яхшы. Корвет белән бүлек тамам. Ники өчен алкышлар. Афәрин. Булдырдың. Рәхмәт. Уңышлар. Яхшы уйнадың, һәрвакыттагыча. Беләсеңме, син үләргә тиеш түгел. Киләсе чорда сине кире кайтара алабыз. Ничек? Әйтик, анда, беләсеңме, корвет киләм кигән булган икән. Яки киләмле бикини. Минем кыска роль. Һәр вакыт шулай була. Эшең беткәч инде син Сиднейдан Лос-Анджелеска чыгып китәрсең дип уйлыйм. Юк, мин Сиднейдан китмим. Мин сине яратам. Мин дә сине яратам. Онаңны. Ярар, әйдә тагын берне. Без 5 җиңүгә кадәр уйнадык. Хәзер 7гә кадәр уйныйбыз. Син тәртиптәме? Нәрсә булды? Баран. Ул нәрсә диде? Белмим. Су китерәм һәм ярдәм чакырам. Нигә утырасың? Булыш. Дус. Ники үлде. Ники ул кем? Югалганнар. Өченче чор 14нче бүлек. Ялангач дөрөслек. 84 көн элек. Кадерлем, фритата шундый гаҗәеп. Бу яңа пешекче, бу искиткеч. Пауло, монда кил. Әйе, әфәнде, Пауло, улым. Синең яңа җанатарың икән. Ники белән таныш. Барысы да бик тәмле. Сез бик игелекле. Бүтән сирем трюфельләрдә. Алар ниһаять җитешкән. Беләсезме, сезгә күтәрүне сорарга кирәк.